Сәлем. Күргәнегезчә, безнең студиязда иссе һәм бик күңелле. Чөнки бүген бездә кунакта диджей Аксель. Исәннәр, сезне дә күрергә бик шатмын. Бүген инде бик файдалы кичәләрнең берсе булыр дип ышанып калам. Сезгә дә инде күпме яңа мәгълүматны бирергә тырышырмын. Менә диджей булу өчен кайда укырга кирәк һәм музыкаль белем кирәкме? Бик әйбәт сорау. Гадәттә диджей булу өчен музыкаль белем булса әйбәтрәк. Әгәр дә юк икән инде аның теге ниндидер зур югалту дип әйтеп булмый. Әмма ләкин булса әйбәтрәк. Диджей өчен нинди аппаратурадан башларга мөмкин? Диджей өчен иң мөһиме баштан гадиерәк аппаратурадан башларга. Ни өчен? Чөнки кнопкаларның саны күбрәк булганлыгы менә инде күрәсез монда хәзер кнопка. Әлегә сез кайсы кнопканың нәрсә өчен җаваплы икән белмисез. Шуның өчен беренче өйрәнгән мизгелләрдә бар гади контроллерлар, анда кнопкаларның саны әзрәк, функционалы әзрәк. Әмма ләкин инде сез үзегезнең кулларыгызны чарлый аласыз шушы аппаратурада. Аннан соң вакыт үтү белән сезнең инде сәләтегез дә арта, аппаратураның инде кыяфәте дә үзгәрә, инде сәләтегезне дә шунда куллана аласыз. Менә диджейның кәттә булуы аппаратурага бәйле була аламы? Бәйле буламы дигәннән, әгәр дә диджей үзе диджей буларак бик сыйфатлы икән, аңа аппаратура әллә ни мөһим түгел. Ул инде менә бу аппаратурада да бик үзенең сәләтен күрсәтә ала. Әмма ләкин бу аппаратурага килгәндә, монда инде мәсәлән эффектлар саны нибары 4 кенә. Кыйммәтрәк аппаратура булса, ул вакытны инде эффектларда күбрәк һәм инде диджейга үзенең сәләтен күрсәтер өчен мөмкинчелекләр күбрәк. Бар тик аерма шунда. Әгәр дә син начар диджей икән, нинди генә аппаратура куйсаң да син начар диджей булып каласың. Әгәр дә син әйбәт диджей икән, инде бу аппаратурада да мин моны начар дип әйтмим, бик әйбәт итеп уйнарга була. Популяр музыканы ничек табасыз? Мин инде популяр музыкага гына игътибар бирмим. Ни өчен? Чөнки популяр музыка ул инде кыскартып әйткәндә попса. Аны мөмкин төрле юнәлештә табырга. Гомумән алганда музыка дип карасак, мин инде төгәл бер юнәлешкә генә игътибар бирмим. Ә менә гомумән музыканы каян табырга? Сыйфатлы музыканы. Аның өчен махсус бар ресурслар, каналлар һәм инде аннан интернеттан түләп ни аласың, нәрсәлек керү мөмкинлеген аласың, һәм инде шуннан бөтен кирәкле мәгълүматны алырга мөмкин. Әмма ләкин аның өчен өстәмә акча түләү кирәк була кай вакытны. Бар бушлай ресурслар, шулай инде анда кертергә мөмкин. Мәсәлән, профессиональ диджейлар, алар инде төрле социаль челтәрләрдән, үзегез беләсез, мәсәлән, ВКонтакте социаль челтәрдән аннан алып музыканы уйнап йөрү килешми инде. Профессиональ диджей булган сайын, ул инде музыканы үзең яза башлыйсың, һәм инде күбесенчә игътибарны бирәсең музыканың сыйфатына, яңгырашына. Анда инде сыйфаты тора форматтан. Күпчелек очракта ул MP3 формат. Әгәр дә күбрәк сыйфат яңгырашы кирәк икән, ул вакытны WAV форматында уйнала. WAV форматы сыйфатлырак. Сез эффектлар турында әйткән идегез. Кайсы эффект сезгә күбрәк ошый? Сине күбесенчә менә бу өлеш кызыксындыра аппаратура. Бөтен сораулар аппаратура буенча. Миңа үземә гомумән алганда аппаратура менә 3 өлештән тора. Ул да булса уң якта без инде аны кесә дип әйтергә дә була, урысча әйткәндә карман яки дек. Бу уң дек, монысы сул дек. Һәм инде аның уртасында бар төп пульт. Безнең бирем шундый. Уң яктагы музыканы сул яктагы музыка белән бергә кушып, тоташтырып җибәргән. Алар тоташкан вакытны танцполда биюче ул сизми. Диджейның профессионаллыгы нәкъ менә шушы берләштерү, ике җырны берләштергәндә төрле эффектлар белән яки инде уланы квадратка туры китереп, шул рәвешчә кеше сизми һәм инде башка җыр астында уже бии башлый. Миңа ошый шәхсән уртадагысы, ул да булса инде төп пульт. Эффектларга килгәндә, монда әлегә 4 эффект күрсәтелгән. Менә хәзер син басып кара, noise дигәнне. Тавыш үзгәрә. Икенче эффект jet дип атала. Сизәсеңме үзгәреш? Һәм фильтр. Фильтр ул менә мәсәлән без синең белән каты сөйләшмибез име? Бик каты тавышланган вакытны һәм безне ишетсеннәр өчен ул вакытны мәсәлән менә мондай музыка астында бөтенләй сөйләшеп булмый. Шуның өчен фильтрны кулланабыз да һәм менә сөйләп була. Димәк, менә без фильтр белән бергәлектә өскә һәм уртадагы ешлыкларны кисәбез.
һәм кала бас өлеше генә. Менә монда хәзер бас. Ишетелә бит инде? Әйе. Бар эхо дигән эффект. Менә мин музыканы ачам. Без истибез хәзер эхо. Сизелә. Шулайрак. Ягъни эффектлар төрле булырга мөмкин. Анда, мәсәлән, транс дигән эффект, кайчан ул җырны бүлгәли шулай. Тык-тык-тык-тык-тык. И ничектер теге өстәмә эффект кертергә мөмкин иде. Эш эффектта түгел. Диджейда. Эш биюче кешенең психологиясын аңлауга. Ягъни инде танцполда, әгәр дә синең 100 кеше икән, 100-се дә бии, мәсәлән, син уйнаганда 10 минут дәвамында биеделәр. Әгәр дә син агрессив музыканы дәвам итәсең уйнауны, ул вакытны халык арый да инде и башка җиргә юнәлергә мөмкин. Шуның өчен кай вакытны биргә кирәк ял итү. Ягъни инде агрессиврак музыка бирдең син, аннары рәхәтләнеп үз урында гына селкенеп алырга мөмкин, аннары темпны тагын арттырасың. Темпны арттыру дигәннән, менә монда бар уң якта игътибар иткәнсез, монда инде сул якта да бар. Ул темп. Менә темпны ничек регуляцияләп була? Бик әйбәт сорау. Темпка килгәндә, менә монда темпны билгеләү фейдеры бар. Фейдер дип атала инде, менә бу аралык, ул фейдер. Шуның өчен без әлеге вакытны ишетәбез җырны, без аны хәзер тизәйтеп карыйбыз. Син үз кулларың белән менә шушы кнопканы искә фил. Әйе. Менә ул хәзер әкрен иде. Хәзер тизәйтәбез. Ул тизәйде. Һәм менә монда күрсәтелә әле өстәмә аның темпын. Ягъни инде син җырны кушып җибәргәндә, ике җырның төрле темпы булырга мөмкин. Мәсәлән, драм and bass белән татар биюкейнең икесенең төрле темп. Әмма дә ләкин синең шундый максат куелган, син аларны берләштереп кушып җибәрергә тиеш. Димәк, берсенең темпын әкренәйтергә яисә арттырырга кирәк, әйме? Нәкъ шулай. Ягъни берсенекен әкренәйтәбез, икенчесен тизәйтәбез. Бу бер ысул. Икенчесе эффектлар. Эффектлар белән бергәлектә, мәсәлән, без менә хәзер икенче җырга пешерер өчен алдык җырны. Пешердек икенче җырга, мәсәлән. Менә шулай итә. Шуның өчен эффектлар да кирәк, темп та кирәк. Дуслар, безнең әңгәмәбез тиздән дәвам итәчәк. Бездән аерылмагыз. Бездә бүген кунакта диджей Аксель. Дуслар, бүген бездә кунакта диджей Аксель һәм без әңгәмәбезне дәвам итәбез. Менә ни өчен колакчыннарны кияләр диджейлар? Колакчыларга килгәндә, алар бик файдалы эшне үтиләр. Ни өчен? Чөнки без инде, мәсәлән, бер якта уйнаган җырны ишетәбез, икенче яктагы җырны ишетмибез. Шуның өчен безнең ике кнопка бар, H1 һәм H2. Анда басабыз да без билгели алабыз. Мәсәлән, ишетәсебез килә икән бер яктагы музыканы гына без бер яктан ишетәбез, ишетәсебез килә икән икенче якны икенчесен тыңлый алабыз. Әмма ләкин безнең колакчыклар кирәк шуның өчен, кайчан без ике як җырны да параллельно тыңлый алабыз. Параллельно бер вакытны тыңлаган вакытта без инде аларны бер-берсенә туры китерергә мөмкинчелек барлыкка килә. Ягъни мин ишетәм музыканы ике яктагысында, биючеләр, танцполда булган кешеләр алар ишетми. Бу шәхсән минем өчен генә ике җырны квадрат буенча туры китерү өчен. Ягъни ишетәсең дә и кушып җибәрәсең. Менә сез музыка белән күпме вакыт шөгыльләнәсез инде? Музыкага ярату хиссе минем инде бик күптәннән барлыкка килде. Ул ничектер теге радиодан музыка тыңлыйсың да, ничектер үзең дә бии башлыйсың. Һәм инде бер тапкыр диджей дус малай үзе миңа биреп калдырды. Рәдиф, миңа сөйләшеп калырга кирәк, син уйный тор әле дип. Мин менә шулай карап калдым да, әйтәм, нишләргә микән? И уйный башладым. Аның тәме уйнаган вакытны гына килә. Син инде уйныйсың, тәме барлыкка килә һәм алга таба инде менә шул техникасын, методикасын үзләштерә башлыйсың инде. Менә үзләштердем дә инде күптәннән шама белән 7-8 ел уйныйм, кешеләрне биетәм. Сезнең өчен үрнәк булган диджейлар бармы? Бу сорауны мин көткән идем. Ни өчен? Чөнки гадәттә диджейларга башка диджейлар хакында сорыйлар. Ни өчендер белмим. Әмма дә ләкин минем үземнең шәхсән диджейларга карашым үзгәреп тора. Миңа мәсәлән бер диджей ошый башлый, әмма дә ләкин мин мәсәлән ул музыка стиленнән арыйм, туя башлыйм. Миңа башка музыка стиле ошый икән, димәк, башка диджей дә миңа ошый башлый. Әйе, шуның өчен монда нәрсәгә бәйле, ул инде диджей ул бит әле өстәмә образ.
ул уен белән генә түгел, музыка язу белән дә шөгыльләнергә мөмкин. Шуның өчен миңа шәхсән ошый шундый диджейлар, кемнәр уйнап кына калмый, үзләре музыкада язалар. Ул инде аерым бер сәләт, һәм инде дөнья буенча танылган диджейлар, алар барысы да үзләре музыканы яза. Шуның белән алар танылалар. Менә танылган диджейлар дигәннән, танылган диджейлар арасында бай булганнары бармы? Диджейлар арасында бар рейтинг, ягъни инде билгеләп куялар. Мәсәлән, дөньяның иң әйбәт диджей, мәсәлән, икенче урын, өченче һәм калганнары. Һәм диджей Mac 100 дигән шундый бар категория, алар билгеләп куялар дөньяның иң әйбәт диджейларын. Әгәр дә син эләгәсең икән ул списокка, шушы тәртипкә, мәсәлән, 67-нче булып, димәк син бай яшисең һәм инде популяр булырга тиешсең. Ни өчен? Чөнки ул өстәмә үзенә бер эштә алып килә, эш булгачтан инде аның акчасы да килеп тора. Менә хәзерге вакытта иң популяр диджей кем ул? Татарстандамы? Әйе, Татарстанда. Мәсәлән, Татарстанда татар диджейлары юнәлеше бар. Ул да булса диджей Али, диджей Али Гайнанов, диджей Рамил. Хәзер инде Рамил күбесенчә аның белән шөгыльләнми. Инде дөнья диджейларына килсәң, шәхсән беренче урында хәзер тора Мартин Гаррикс. Яшь, 20 яшь тирәсе үзенә, әмма дә ләкин инде ул аның яшь булуы берничек тә комачау итми, әйбәт диджей булырга. Шулай инде кемнәр хәзер? Тиеста, Армин Ван Бюрен, аларны барыбыз да белә, ишеткәнебез бар. Алар һәр вакытта да беренче унлыкка керәләр. Калганнары алышынып тора. Но Мартин Гаррикс инде хәзер менә ничә ел дәвамында. Аның белән бергәлектә Россиядан Матис Садко дигән дуэт эшли. Алар инде ул шигырь алдыннан халыкны кыздыралар баштан. Матис Садко, ул урыс егетләре Россиядан, кызганычка каршы Россиядә аның хәле танылу килмәде, әмма бөтен дөнья буенча аларны беләләр. Менә диджейлар бу дисклар белән бик тиз әйләндерәләр ул ни өчен? Менә бу дисклар белән. Әйе. Анда бар эффектлар. Менә мәсәлән, эффект винил дип атала. Винил кнопкасына басабыз, музыканы ачабыз. Ягъни шундый эффектлар өчен. Менә бу гади режимда, әгәр ул кнопкага басмасаң, безгә менә мәсәлән бу якта уйный җыр, бу яктагы җыр белән безгә аны берләштерергә кирәк, кушып җибәрергә кирәк. Әмма дә ләкин без аны берничә кушып җибәрә алмыйбыз, әгәр дә квадратка туры килмәсә. Квадратка син менә мәсәлән ишетелә җыр. 1 2 3 4 1 2 3 4 и кушып җибәрәсең. Әмма дә ләкин кушып җибәргәндә анда миллисекундларга син туры килмәскә мөмкин. Аны туры китереп бетерер өчен менә әйләндерәләр дә и җырны арткарак яки алгарак миллисекундларга юнәлдерәләр. Тигезләү өчен генә кирәк, шуның өчен кай вакытны эффектлар белән мондай. Шундыйрак эффект синдә кирәк булуы мөмкин. Ягъни бу моторлык өчен генә түгел. Һич юк. Монда инде моторлык дигән нәрсә ул инде диджейның үзенең хәрәкәтләрендә булырга мөмкин, эстетик яктан. Әмма дә ләкин аппаратурага, техникага кагылышлы барлык кнопкалар алар сыйфат өчен эшләнелгән. Бу инде теге эстетик кына түгел. Моның һәрберсе дә диджейның эшен җиңеләйтә. Ягъни инде кайчан син туры китереп бетермәдең икән кнопкага басып, ул вакытны син аны куып тота аласың. Шуның өчен аның җиңеллеге килә диджейга. Мин музыка яздым ди, мин аны кайда урнаштырып, акча эшли алам. Әгәр дә син сыйфатлы материал язасың икән, яки инде сыйфатсыз, аның ул яктан кая чыгару ягыннан аермасы юк. Ни өчен? Чөнки моның өчен берничә мәйданчык бар. Төп мәйданчык ул да булса SoundCloud дигән сайт бар инде, soundcloud.com. Анда мәсәлән үзегезнең эшләрегезне чыгарырга мөмкин. Күпчелек танылмаган диджейларның шушы җырларын шуннан ишетеп алалар да һәм мәсәлән бөтен дөнья буенча танылган диджей аны ала да инде. Үзенә мәсәлән аларга мөмкин сэмпл рәвешендә яисә инде синең белән элемтәгә кереп, нинди дә булса, бәлкем уртак проект, коллаборация ясарга мөмкин. Шуның өчен үз музыкаңны таныту өчен яза белергә кирәк һәм инде сыйфатлы музыка үз-үзен күтәреп чыгарга тиеш. Миңа калса шулай. Әгәр дә инде сыйфатсыз музыка ясыйсың икән, аны кая гына чыгарсаң да файдасыз. Шул рәвешчә инде әкрен-әкрен генә өйрәнәсең һәм инде азакта иң җиңеле ул үз-үзеңә исем уйлап табу. Ягъни анда Аксель диепме. Ни өчен нәкъ менә Аксель? Аксель ул фигуралы катаниедә, ягъни инде фигуралы шоуда, ул инде өскә югарыга сикерү, ягъни инде алгарыш буларак. Минем музыкада шулай шул рәвешчә алгарыш музыка рәвешендә, прогрессивная музыка. Шуның өчен Аксель дип уйлап таптым.
Bugün bizde konakta DJ Aksel idi. Şayan TV öz işin devam ete. Hazır bir gene bu.